приглашаем Лилия Башкортостан. Ергизова Дарина Башкортостан. Дәринә Ергизова Башкортстанның Бүздәк районыннан. Әниләре татар теле укытучысы булган гаиләдә эш кыз татарча аралашып, туган телдә белем тәрбия алып үсә. Шул белемнәрен тикшерергә халыкара олимпиадага килгәндә. Мин бу олимпиада 8-нче сыйныфтан бирле катнашам. Бу олимпиада туган телне үстерүдә, саклауда бик зур роль уйный. Шушы көннәрдә Казан Дәринә кебек тагын 500 егет кызны үзенә җыйды. Бүген аларны тәбрикләргә Татарстанның туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов та килгән. Республикада татар теленнән олимпиада инде 10-нчы тапкыр уза. Татар мөхитендә яшәгәч безгә җиңелрәк, ләкин олимпиаданың авырлык дәрәҗәсен чагыштырганда безнең татар мәктәпләренеке иң авыры булып санала. Татар телен сакларга миңа әни, әти ярдәм итте, әби бабамлар мине татар телендә үстерделәр. Шуңа күрә татар телене яхшы беләм. Татар теленнән халыкара олимпиадага 4 илдән һәм Россиянең 27 төбәгеннән 500-дән артык егет кыз килгән. Шуны да искәртеп узырга кирәк, аларның күбесе бәйгедә берничә тапкыр катнашучылар. Һәм алар өчен олимпиада татар теленнән белемнәрен тикшерү генә түгел, яңа дуслар, танышлар табу урынында. Олимпиададан соң дуслар белән сөйләшәбез, видеозвоноклар и аннары тагын елга килеп күрешәбез дә, шундый бәхет, шундый шатлык. Россиядән тыш олимпиадада 3 чит ил вәкилләре катнаша. Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан укучы һәм студентлары. Я понимаю татарский язык. Мин татар телен аңлыйм, әмма сөйләшәсем дә килә. Чит илдә татар телен өйрәнү авыр. Бездәге татарлар соңгы елларда тарихи ватанына кайта. Шуңа анда аралашырга кеше аз. Олимпиада Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән оештырыла. Әлеге олимпиада ул татар теле әдәбияты олимпиадасына гына түгел. Әлеге олимпиада һәм әлеге форум ул безнең туган телебезне, татар телебезне, ихтисап, хукук, сәясәт, сәнгать теле итүче бик киң колачлы шара. Монда килгән һәрбер укучының бүгенге сәхнәгә чыгу ул бигрәк тә безнең балалар бакчаларыннан башлап мәктәп чорларында да үзебезнең укытучыларыбызның фидакар хезмәтенең җимеше. Җиңүчеләргә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Менә татар телен һәм әдәбиятын иң әйбәт белүче 3 кеше гран-прига лаек. Аларга Түбәтәй һәм Камзулда бүләк иттеләр. Чит ил, төбәк һәм Татарстан укучылары арасында иң белемлеләр. Республикадагы шәкертләр арасында бу исемгә Ихтыяр Кыямов лаек дип табылды. Беренче чиратта олы рәхмәтне Рамил Гумаровичка, минем укытучыма, остазыма әйтергә кирәк. Ул чынлап та татар әдәбиятына, татар теленә мәхәббәт уятты минем күңелемдә, калбимдә. Монда ата-ананың да әһәмияте шактый гаять зур. Безнең гаиләдә белеп торасыз бит инде, әти дә, әни дә безнең зыялы кешеләр, татар мәдәниятында атаклы кешеләр. Шуңа күрә бала чактан ук мин театрларга йөреп үстем, китаплар укып үстем. Шуңа күрә бәлки шуның да йогынтысы шактый көчле булгандыр. Оештыручылар кабат һәм кабат олимпиаданың туган телне саклаудагы ролен ассызыклый. Телебез өчен оят түгел. Ул дәүләтле халыкның теле, горур халыкның. Ул әдәби матур, нәфис тел. Шуңа күрә бу телне белгәнгә, бу тел белән кызыксынганга, бу тел өчен янып киеп яшәгәнгә һич үкенергә ярамый. Һәм менә әлеге бәйгеләр, алар әле безнең телнең менә нишкәлеген, аның гыйльми мирасын да никадәр тирән икәнен ачарга да булыша. Бик күп галимнәребезгә киләчәк өчен бу никадәр ризык дигән зур шөгыльләнү һәм үстерү бу юнәлештә. Телебезнең андый байлыгы бар. Олимпиаданың йомгаклау тантанасы татар халкының гимнына әйләнгән туган тел җыры белән тәмамланды. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.